Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы Татар федераль милли мәдәни автономиясе һәм дәүләт бюджет оешмасы Идел яшьләр үзәге 9-нчы тапкыр тарих эзләреннән бәйгесен уздырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Конкурс Идел буе Болгары дәүләтендә ислам дине кабул ителүенең 1100 еллыгына багышланган. Бәйгенең төп максаты үсеп килүче буында иҗат аша татар халкы тарихына кызыксыну уяту һәм милли үзаң тәрбияләү. Татарстан Республикасының 33 районыннан һәм Россия Федерациясының 16 регионыннан балалар катнашты. Барлыгы 482 рәсем кабул ителде. Эшләрне рәссамнардан һәм тарихчылардан торган мөхтәрәм жюри әгъзалары бәяләде. Монда график жанры, монда акварель белән эшләнгән книжный графика нәшидә бар әсәрләре дә, һәм инде әлбәттә шин акварель стилендә эшләнгән нәкыш әсәрләре дә бар. Шуннан да номинациялар буенча балаларга инде ничектер тырыштык игътибарны күбрәк бирергә. Һәм миңа калса жюри әгъзалары дөрес бәя бирделәр дип әйтәм. Менә бүген күрәм, куандыра, чөнки артта калган рәсемнәр инде алар тыныграк булган көндә. Шуңа күрә мин шушы яшь балаларга күсекләр зур уңышлар. Жюри тарафыннан бәйгедә 27 лауреат сайланып алынды. Һәм аларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Һәр катнашучыга электрон сертификат җибәрелде. Динә Нәҗметдинова, Искәндәр Гимутдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.